Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Dulqınları televideniyasının keşke tapşırıların olga taba devam etip, sizning təbriklәү xatlarından tizilgen, Jirli Bulak deb isimlengen muzikal tapşırığımızı başlap jiberəbiz. Һәм мин студиябызга килеп ирешкән бердән-бер тәбрикләү хатына күз салам. 29 июнь көнне Саба районы Түбән Симет авылында яшәүче кадерле әниебез Зайнетдинова Саимә Ибрахим кызының улы бәйрәме 90 яшьлек юбилее. Кадерледән кадерле әниебез. Без сине чын күңелебездән бәйрәмең белән котлыйбыз. Сиңа сәламәтлек, хәерле, бәрәкәтле озын гомер, күңел тынычлыгы, күтәренке, кәеф телибез. Син безнең терәгебез, таянычыбыз, дөрес, туры юл күрсәтүчебез. Без әле дә киңәш сорап әни сиңа киләбез. Безне куанып каршы аласың, борчылып озатасың. Яхшы киңәшләрең, изге теләкләрең, ачык йөзең, тәмле ризыкларың белән һәр даим кайгыртып яшәүең өчен мең рәхмәт сиңа. Кайларда гына йөрсәк тә, кайларда гына булсак та, безнең күңелләр һәр вакыт синең яныңда. Әниебез, бүген сиңа 90 яшь тулды. Әмма син безнең өчен һаман яшь әле. Безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Без сине барлык балаларың бергә җыелып, шушы олы бәйрәмең белән котлыйбыз. Озак яшә. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Балаларыңның, оныкларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күк әни синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Аллаһ сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк, кулларың, ширне белмә, кайгы хәсрәт күрмә, яп-яшь булып калсын күңелең. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк, синнән җылы алып һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Кадерле әниебез, Аллаһ Тәгаләнең яклауы һәм саклауы астында озын гомер кичергә язсын сиңа. Кылган дугаларыңны, укыган намазларыңны, изгелекләреңне Аллаһ Субхана ва Тәгалә кабул итсә иде. Ике дөнья сәгадәте насыйп итсен сиңа Раббыбыз. Иң изге теләкләр белән балаларың, киявең, киленең, оныкларың, оныкчыкларың диеп нокта куелган әлеге тәбрикләү хатыбызга. Әлбәттә, бу котлау сүзләренә без дә чын күңелдән кушылабыз һәм сезне күркәм юбилеегыз белән тәбрикләп, озын, бәхетле гомерләр һәм картлыклар телибез. Sayın sine nığırak uyluyum eniyim. Ömrü boyu merhametli bulup yaşavların kayınama diyor. Jir yüzüne koyaş bulgan kıvık, sin eniyim seni bitmeginem. Yanlarıma da kıvık, düşlerime kırıp sağlılarga canımı düzgüne. Jir yüzüne koyaş bulgan kıvık, sin eniyim seni bitmeginem. Yanlarıma da kıvık, düşlerime kırıp sağlılarga canımı düzgüne. Sin bitimine yaktı ayaz günler, yemli yazılar ulek ituşu. Yemli jeyni oppa karlı kışını, var dünyamны güzel ituşu. Yüzüne koyaş bulgan kıvık, sin eniyim seni yanlarıma da kıvık, düşlerime kırıp sağlılarga
Canımı düzgene Ko'tarasım kelib izlim sina matur sizlarini Baxit şadlıq suyunish tilab Qarshilik biz kelgan ko'zlarini Yer yuzina quyosh bo'lgan kibik Sen aniyim, seni bitib birginam Yonlarimda kibik tishlarimga kirib sog'inlarga jonimni tuzgina Yer yuzina quyosh bo'lgan kibik Sen aniyim, seni bitib birginam Yonlarimda kibik tishlarimga kirib sog'inlarga jonimni tuzgina Yonlarimda kibik tishlarimga kirib sog'inlarga jonimni tuzgina Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Dulqınları televizionyasының бүгінгі күнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр диеп саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз һәм бәхеткә күмелеп яшәгез.